Ел сайын бу вакыйганы искә төшереп мәктәпләрдә төрле чаралар үткәрелә. Ул көнне Мөслим йөрәге скверында район үзәгенең өлкән класс укучылары катнашында митинг узды. Бу теракт нәтиҗәсендә 394 кеше һәлак була. Алар арасында 180 бала. Күпме кеше һәм гөнаһсыз балаларның гомере өзелә. Бу вакыйга бүген дә күңелләрдә зур тетрәнү барлыкка китерә. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова бу көнне террорчылар кулыннан һәлак булганнарны искә алу һәм аларга каршы көрәш көне икәнен әйтеп китте. Бүгенге көндә дә терроризм бар, ул һәр вакытта бүген иртәгә булырга мөмкин. Шуңа без инде һәр вакыт уяу булырга, гражданнардан да сорыйбыз, уяу булырга кирәк инде һәр вакытта да. Бүтән мондый фаҗигалар кабатланмас. Район башлыгының коррупцияга каршы сәясәте буенча ярдәмчесе Наил Бадретдинов, иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов чыгыш ясадылар. Мондый фаҗигаларны яңадан булдырмау өстендә эшләргә, уяу булырга чакырдылар. Мондый вакыйгалар булмасын өчен, мондый фаҗигалар булмасын өчен бүтән дәүләт органнары, бүтән җәмгыять, бүтән кешеләрдә максатчан эшләргә тиешләр. Уяу булырга кирәк. Балаларыбызны төрле начар төркемләргә кирип китүләрен интернетта сакларга тиешле. Ата-аналары буларак сак булыйк, уяу булыйк. Митинг азагында 3 көн буена суга тилмергән балаларның хәлләрен символлаштырып чәчәкләргә, куш белән су сибеп оештырылды. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.